ұзақ күзәтіп була. Туйдырмый, киресенчә тынычландыра, яңа хыял канатлары өсти көч бирә. Гаҗәеп гүзәллекне куенына сыйдырган төзек, куәтле таулар өчен сүзләр генә аз. Аларга биеклеккә, камиллеккә омтылучы бер генә кеше дә битараф кала алмыйдыр. Тау араларыннан ургылып чыккан шарлавыклар исә тагын бик күп соклану катыш, бәлки купшырак сүзләргә лаектыр. Бу мизгелдә әлеге шума ташларны кулга аласы, суның сафлыгын, чисталыгын тоясы, аның өстенә яткан кояш нурларына чумасы килә. Суны тормыш чыганага дип юкка гына әйтмиләрдер шул. Бу гүзәллекне Төньяк Кавказда урнашкан Карачай Черкес Республикасында күзәттек. Билгеле, без табигать матурлыгы артыннан түгел, ә халкыбыз юлыннан барып чыктык бу якларга. Татарлар Төньяк Кавказда 18 гасыр азагында ук төпләнә башлаганнар. Без исә очрашуларыбызны Башкала Черкес шәһәреннән башларга булдык. Монда затлы татарларыбыз байтак. Карачай Черкес Республикасы белән 20 ел җитәкчелек иткән Владимир Кубеевның хатыны Зоя Кибер кызы милләте буенча татар икән. Спорт гимнастикасы буенча Советлар Союзы чемпионы милләттәшебез Равил Адиев та Черкескеда туып үскән. Кыскасы, татарлар дөньяның башка җирләрендә кебек үк Төньяк Кавказда да хөрмәт казанып яшиләр. Моңа без алдагы очрашуларыбызда кат-кат инандык. Черкеста гомер итүче татарлар менә шулай бер-берләренә кунакка йөрешәләр икән. Бүген без Әлфия Хәсән кызы Мансурова йортында. Аның әби-бабалары бу якларга 18 гасыр азагында Казаннан килеп урнашкан. Иң куандырганы ул ана телен онытмаган. Безнең белән дә бик теләп аралашты. Аныем да, әтием дә монда туганнар, монда үскәннәр. Без чистокровный булып, берәүмен дә карышмадык. Татарлар без чисты. Бу йортта 3 буын гомер итә. Әлфия ханым 2 оныгы Гамәл һәм Марат белән татар телендә дә аралашырга тырыша. Тәрбия дигәндә ул гел әбисен искә ала. Школда укыган вакытында чаян, журнал выписывать итә идек. Безнең карт әбием вообще ногайча бер сүз дә әйтмәгән. Все время татарча сөйләй иде. Biz инде ногайларның арасында үстек, ногайча сөйләй, бик яхшы сөйләйбез. Вообще мин башка Карачаева Черкесияның башка телләрен дә беләмен. Карачайча да яхшы чиста сөйләймен, ногайча да сөйләймен. Казан тарихи ватаны белән кызыксынып тора ул. Иендә яңа гасыр телевидениесе тапшыруларын карыйлар. Кичкенә вакытымда картатыйм сау заманда бара идек. Бер 2-3 кат баргалагамын, 5-6 яшьләремдә. Так смутно помню, аннан соң картатыйм үлгәннән соң бармадык без анда. Мечтаю поехать. Тарихи ватанын йөрәгендә саклаган, гореф-гадәтләрен милләтенә җиткерә алган тагын бер ханым белән таныштык без бу йортта. Кирябский областан инде күчеп килдек, 73 елда килдек инде без. Шул 1-нче класска бу якта булдым, Карачаева Черкесияда инде, шул 10 классны бетереп, химзаводка кирдем эшкә. Бик авыр түгел бу, җиңел дә түгел әйтәм инде. Эшлибез инде, тырышабыз. Кешедән калмыйча торабыз инде. Татар гомергә тырышып, тырмашып яшәгән. Әйе, кемнеке аныкы дигәндә дип әйтергә яратабыз. Сынатасы килми. Балалар тәрбияләүгә булган караш та үзгә. Әни белән әти өйрәттеләр инде. Өйдә гел татарча сөйләшеп, инде бер урыс сүз кесә ршалар безне инде. Татарча гына сөйләштек өйдә инде. Шуннан инде беләбез. Укырга китаплар да булмады, пластинкалар күп булды. Альфия Абзалова, Ильгам Шакировның пластинкалары Казанга барган сайын пластинкалар алып кайткан. Шул пластинкаларны тыңлап, нитеп сүзләрне белдек инде. Рәкыйп кызы Әлфия Зәйнетдинова шәхсән үзе Казанга барып, Сабан туйны дөрес итеп үткәрү курсларында катнаша. Һәм 2007 елда Черкес тарихында беренче булып Сабан туйы оештыра. Менә ничек сокланмыйсың инде шундый зур эшне булдыра алган милләттәшләребезгә. Нинди хис өндий, нинди көч йөртә бу татар хатын-кызларын. Безнең татарларның инде объединять итәргә инде телләрен, традицияларын белмәскә, онытмаска традицияларын, ниләрен күтәрергә инде. Чтобы друг друга знали побольше, общаться, объединяться, шуңгар инде җыелдык инде. И шуады безгә ел сайын булай сабан туйлар үткәрә башладык инде шуннан соң. Без бит инде почти
бір 25 ел көрмәгән мен Сабантыйны, пока мында булганчы. Менә безнең Әлфия бик матур оештырды. Хотя ул мында туып үссә дә. Бөтен нәрсәне җиренә җиткереп, күңелле, даже шит ил националлары, националлар дип әйтеп, мында әйткәнчә әйтәйем инде. Килеп, карап, ошаттылар даже. Бездә аларда бит инде Сабантый булса, аларда ат ярышы гасанам. А монда бездә бит инде төрле уеннар булгач, ул балаларда аны Псиждан Абазин балалары, тагын Черкес балалары, Чапаевтан Карачай балалары барысы да килеп безнең белән уйнаштылар, бүләк алыштылар. Әйе, киләчәк буын хакында уйлану бу. Халкыбызны саклаган гореф-гадәтләребезне яңарту дигән сүз. Рина ханымның тамырлары Башкортстанга барып тоташа. Ул туган ягын сагына. Шул Сабантуй алдыннан капка төпләрендә сүрән сугу, ягъни авылны моңга тутырып бүләк җыярга чыгучыларны көтеп утырган вакытлар искә төшә ди ул. Әбиләр кебек утырасы килә бит капка төбендә тоже бүрәләргә. Шәһәрдә утырып булмай ул. Ну и то, безнең урамда менә хәзер торган икенче урамда торабыз без. Рус әбиләре, черкеслар, карачайлар шулай утыралар, кичкенә чыгып, мин алар янына барып басам. Беренче әнimә, анан энекәшләремә исемнәремне әйтеп тормыйм, алар минем күп, 5 энем бар, 1 сеңлем бар. Үземнең 2 улыма, бөтен туган томашаларыма, Казандагы кодагыйларга, Казанның үзендә түгел, Азнакайда кода белән кодагыйга, кода белән кодагыйга, кода белән кодагыйга, үзебезнең бөтен туганнарга, Митрей, Балачак, Маваш районы басына да күп сәлам. Рамазан һәм Рина Үтәмешевлар 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Хәзер улларының берсе Татарстанда, икенчесе Башкортстанда яши. Рамазан Хәсән улы үзе Төньяк Кавказда туып үскән. Халкыбызга хас барлык гадәтләрне саклап тәрбияләделәр мине ди ул. Аллага шөкер, негатив сөйләштеләр, үдә шуны беләбез. Монда дини бәйрәмнәр татарларның бергә җыелуына бер сәбәп. Мәчетләргә килгәндә İlk iskin indi barda şular işlep duraydı, yangılar tezilmeydi. Talih hazret tezilal indi. Buna bizde şehirde тоже ilken iyigine bardı, terkabına bardı. Hazır meçet tezilal indi buna, bitirgati iş indi. Bitirgati işler indi. Zor meçet, zor meçet tezilal. Күп вакыт күңел тынычлыгын нәкъ менә ата-бабаларыбыздан калган мирас, ислам динендә, дугаларыбызда табабыз. Кеше гаҗәеп төрле халәтләргә керергә сәләтле. Тынычлыкны, көчне табигатьтән алу, аңа сокланып, яратып яшәү һәр кемгә хастыр. Без Төньяк Кавказда бөтен җаныбыз, тәнебез белән аның искиткеч гүзәл табигатен күзәтәбез. Шушы матурлык белән бер булып, куанып, хөрмәт казанып яшәүче милләттәшләребез белән аралашуыбызны дәвам итәбез. Инсар Хәмзә улы һәм Флида Закировлар Башкортстаннан Кавказга күченеп килгән тагын бер татар гаиләсе. Алар Черкескига 1988 елда туганнары чакыруы буенча килеп төпләнгәннәр. Башта инде безнең Кортәтеләр монда күчеп килделәр 70 елда. Анан әтиләр, анан иптәшемнең әтиләре, әниләре монда күчеп килделәр. Анан инде без монда кунакка килгән идек, безгә ошап китте дә бездә монда килдек инде. Шулай итеп, эштә табылды, миңа да эш табылды, бухгалтер булып кирдем мин эшкә. Завод Каскад монда бик зур завод шундай. 20 ел почти менә химзаводта эшләдек, аннан завод таралып китте. Ирек Гарипович белән бергә эшләгәнек. Шул бер заводтан. Шуннан дөньялар буталып китте. Завод хәзер таралып бетте инде, 3 ел. Булгавыр еллар күп кенә гаиләләрне эшсез калдыра. Халык ничек булдыра, шулай көн күрә башлый. Ирле хатынны Закировлар кием бәйләү эшен үзләштерә. Хәзер инде үзебез әйберләр бәйләп, шулай итеп, үзебез инде шулай вязанием заниматься итәбез инде. Үзебезнең станоклар бар. Алар бәйләгән теккән киемнәрне Россиянең һәр төбәгендә диярлек очратырга мөмкин. Халкыбыз бер кайчан да югалып калмый. Закировлар исә авыр вакытта дуга ярдәм итә безгә диләр. Монда алама халык дип әйтәлмим. Бөтен халык монда тату, бергә бер-берсен аермыйлар монда.
син татар, син урыс дигән кеше юк. Безнең күршеләр монда берсе абазин, берсе черкес, берсе карачай, берсе урыс, бергә матур итеп яшибез. Мусульман праздниклары Рамазан и Курбан бәйрәм. Шунда инде без бер-беребезгә пешеренеп, киртәбез шунда, бер-беребезне я Курбан бәйрәменә без обязательно сарык чалабыз. Бер-беребезгә шулай киртәбез инде, итне бүлеп киртәбез инде шулай. Кардым тоже динне бик тотабыз без, безнең балаларыбыз да намаз эшлиләр, үзебез дә намаз эшләргә тырышабыз. Шулай. Дин монда бик нык, динне монда нык тоталар. Халык монда шундай, яшьләр дә, картлар да. Карачай Черкес Республикасында 2000-гә якын татар яши. Якташ дигән татар милли мәдәни мөхтәриятләре бар. Иң мөһиме, милләттәшләребез мөмкинлек булган сайын очрашып торалар. Бер-берсе белән элемтәләрен өзмиләр. Билгеле, башка милләтләр белән дә дус тату гомер итәләр. Татар булсын, урыс булсын, нугай булсын, кимдә булсын, унда жашагылда. Карачай Черкесия жашагылда 5 основной нация бар. Карачайлар, Черкеслер, Абазаллар, Нугайлар, Орсулар. Бар да бек ару, бір-бірлерін де аңлап, бір-бірлерін де біліп, бір ұлы үйдегілі болып жашаған жылы жашады. Ничек кенә булмасын, торган җир кадерле, әминә тарихи ватан тарта. Милләттәшләребез Казан белән хәбәрдар булып, тыгыз элемтәдә яши. Бик матур хәзер Казан. Шуның өчен, значит, тарта, конечно, тарта ул якка, мәдәм әгәр менә Алла бирсә, оныкларым үссә, анда ибәрәм укытырга настаивать итәм, Алла бирсә. Юридически оформить иттек якташ, национальный культурный автономный якташны оформить иттек, и шуннан инде Казан белән, Казанның конгресс белән алар безгә булышалар, литература белән булышалар, Самантуйны ясаганда килгәндә киләләр, совет бирәләр. Без любой вопрос белән да обращаться итәбез. Шуның өчен рәхмәт, безне онытмыйлар. Ничек онытасың инде үз халкыңны? Без дә бит аларның тарихи ватаннары белән бер бәйләнеше булып торабыз. Әйе, дөнья күреп йөрибез. Икенче яклап, гомеребез юлда кеше язмышына бәйле газаплы да шатлыклы да вакыйгаларны барлап уза. Ничек кенә булмасын, халкыбызны танытып йөрү саваплы гамәл. Иң куанычлысы кайда да көтәләр. Без Хабибуллиннар гаиләсендә. Татарстанның Азнакай районы Сукаеш авылында туып үскән Илгизә апаны язмыш 1978 елны Төньяк Кавказга китерә. Сәбәбе сәламәтлеге какшау. Biz келгәндә жаңа гына теплица эшли башлаган иде. Безнең як начальниклары бөтенесе кешеләр. Менә нидән КамАЗдан килгәннәр, начальство и Москвадан. Алар безне бик яхшы каршы алдылар. Свои дия. Менә шулай шул. Татар бер-берсен тарта, ярдәмләшеп яши. Бергә яшибез, гел бергә татарлар белән. Татарлар күп монда, яшьләр дә күп. Олай ишеп, начарланып йөрүче юк, татарлар бик тәртипле, булар да тәртипле. Татарлар особо менә зарарлык татарлар юк. Садакалар китеришәбез, беребезгә. Әле мин дә анатырак мәчеткә дә садака бирдем, биреп куйдым. Мәчеткә акча җыялар. Барына да шулай катышабыз, бергә киңәшәбез. Илгизә апа бүгенге көндә балалары, оныклары янәшәсендә, аларның уңышларына куанып гомер итә. Внукларым бер тартуның ни икәнен белми, тәртипсезлек юк хатшы. Шул хәтле акыллы. Мин бик довольна тормышымнан. Бакчага да барабыз. Һава яхшы, җылы. Кызы Раушания кияүе Хикмәтулла гел аның янында. Килгәшендә дөньяда иң зур теплица Южныйда эшләдем. Южный агрокомбинаты Төньяк Кавказда урнашкан Европада иң зур теплица булып санала. Аның төзелешендә безнең милләттәшләребез актив катнашкан. Мәсәлән, Башкортстаннан авыллары белән күченеп киләләр. Теплица 1989 елда сафка баса. Безнең Төньяк Кавказ белән уртак якларыбыз күп, дин, тел бердәмлеге. Шуңа да татарларга бу якларга ияләшүе җиңелрәк булган. Карап торабыз, скайптан сөйләшәбез татар белән, бөтен яңакларны белеп торам менә. Көндәлек бу нәрсә була. Даже әйтәм, ана карал тегендә сезнең кояш чыкты яктан дим. Скайптан сөйләшәбез,
Тоқтар дейді, кухняға барып қарайым әлі дейді, барып қарайын да құяш шыққан. Біз оның обстановка біліп тұрабыз. Қашан яңғыр жауа башлаған көріп тұрабыз олардың. Шулай шул туган якның кояшы да башкача күтәрелә, яңгырының хуш исеннән башлар әйләнә. Бу без генә уйлап тапкан хисләнү түгел. Шулай да Төньяк Кавказ безнең милләттәшләребезгә үз хәзинәсен биргән. Бу якларда яшәүче милләттәшләребез нык туган җанлы. Алар өчен гаилә беренче урында. Очрашуларыбызның һәрберсе нәкъ менә гаиләләр бер өстәл буена җыелып узды. Казанда институт бетереп, монда по распределению 85 елда килдем. Монда булды бик зур химзавод, химическое производственное объединение. Менә анда мастер башладым. Без Карачай Ширкәс Республикасында, шушында гомер итүче милләттәшләребез янында. Көн узып кич җиткәнен сизми дә калдык, очрашуларыбыз дәвам итә. Рамазан Тимиргазим улы Галиев тумышы белән Удмуртияның Можга шәһәреннән. Монда мен инде свой. Это моя земля уже. Йорты республика, менә Овдаламим, Йорты республика мен монда беләм. И причем руководители, бизнесмены и прочее. Дөрес, яңа тормыш башлап, балаларыңны үстергән җир шулай якынаядыр. Рамазан Тимиргазим улы милләте белән нык горурланып яши. Минем язмышымдагы яңа борылышта татарлыгым коткарды ди ул. Ир кешенең всякое в жизни была. И сугышалар, и үтерәләр, и на войну ходят. Безнең монда ерак түгел, бөтен нәрсә күрдек без. Ни минем үземнең такая ситуация в жизни булды. Мә бер нәрсә ясарга мен тиеш. Ясыйсың, мен там юк ясамыйм. Пистолет взвели, башка поставили, все, харь утрабыз. Утрабыз. Мин татар, мин куракин. Утрясыз, мен беләм, что минем артам балашага бар, обилар бар, мин нахлай бетмим. Минем орта кеше бар. Нахлай аларга аттым, и аларның, бошта нәрсәте щелкнуло. И мине ебәрделәр. Нахлай калдым, торам. Ризыгың төшсә, әллә кайларга барып чыгасың. Тапшыруыбыз барышында Европада иң зур теплица булып саналган Южный агрокомбинаты хакында сүз башлаган идек инде. Менә әлеге йортта җыелган милләттәшләребезнең күбесенең язмышы нәкъ менә шуның төзелеше белән бәйле. Мин ирем белән монда килдем, кияүгә чыгып. В общем, иптәшем бер авылдан без яшибез 85 елдан башлап, ирем 79 елда килгән. Стройкага монда, как стройка башлангач, монда килеп урнаша. Башта килгәчтен бик кайтасы килә иде. Әти-әни туганнар сагындыра иде. Аннан уже өйрәндек инде. Күп еллар торабыз монда яшибез. Ничек әйтергә, читтә торган күбрәк без инде. Татарлар күп булса, булган җирдә булай ничек күңелле, әле барлар татарлар монда, Черкиста бар, татарлар берләшәбез, ирешәбез. Тегеләй ничек инде туган ил сагындыра инде. Татарлар җыелышабыз, кайгыга да, шатлыкка да, уйлыкка бер-беребезгә кимчелек куймыйбыз. Шуңа күрә туган як сагындыра инешәбез. Güllerge konsa güller tivrelem iken güllerge konsa güller tivrelem iken o da minne sağınğanda kübelegim tügeregim asıl kışım sanduğaşım jırlap jiberem iken. Менә шулай моңланып та алалар алар. Ләлә Сираева Карачай Ширкәс Республикасына 2000 елны Башкортстаннан күченеп килә. Мин 15 ел гастракта эшләгәч, мине почти бөтен шарам белә, туганнарым белә. Шуңа күрә мин аларны сагынам. Җылатмагыз тәккә. Шуңа күрә сагынган кеше үзе генә белән җиттерне. Килүегезгә рәхмәт.
Бізді еске алып шеттегі татарларны. Шуңа күрә Құдай тазалык берсә яшәйбез. Сугыш чыкмасын самый главный. Милләттәшләребезнең күз яшьләре катыш язмыш вакыйгалары, теләкләре безнең күңелләргә онытылмаслык булып ятты. Хәмидә апа Карачурина тумышы белән Актаныш районының Айыш авылыннан. Монда килдем 85-нче елда. Кердем тепличный комбинатта, комбинатта эшләдем. Ну, беренче елларны кыйнрак булды, конечно, как-то туганнар белән. Ну, беренче елны авыр булды инде. Аннары өйрәндек, ниттек, туганнар бик күп булгач, как-то тиз нигән иттек. Балалар да школга керделәр, укыдылар, монда бетерделәр ич. Ну, монда яшәргә җиңел, әйбәт, климат бик әйбәт. Ну, бары сагындыра. Сагындыра, кайтасы килә Татарстанга. Потому что картлык җитте. Күңел тулы сагыш, тик бит алар Төньяк Кавказда Идел Урал җиреннән меңләгән чакрым ераклыкка чыгып киткән. Шулай да ана телен, гореф-гадәтләрен саклап яшәүче зур йөрәкле көчле халкыбыз. Без алар белән горурлана алабыз. Шундый уйлар белән урамга чыктык. Инде анда төнге тормыш башланган. Саф һава Черкес каласының бизәлеше безне кабат-кабат ишеткәннәребезгә, күргәннәребезгә кайтарды, уйландырды. Без кабат юлга кузгалабыз. Көткәнең өчен рәхмәт сиңа халкым.